Xayrlı gün, hürmetli tamaşaçılarыбыз. Bugün bizning Dünya studiyasында qonaqda xalqımızның yaratgan jersi, Татарстанның халық артисты Зөһрә Сәгъбиева. Бүгенге сөйләшүебез әйдә сезнең иҗатыгыз һәм шәхси тормышыгызга багышлык дип әйтик әле. Чөнки сез шундый татар җыр сәнгатенә беренчедән үзегез зур өлеш керткән шәхес. Сезнең менә бер генә җырыгызны алсак та җидегән чишмә. Ул инде татар халкының менә җыр сәнгатендә алтын хәрефләр белән язылган җыр. Сез аның төп башкаручысы. Ә инде Хәйдәр Бигишевның хатыны булып гомер итү, монсы икенче урын. Теге икенче юнәлештә, ләкин ансы да шушы сәнгатебезгә керткән иң зур өлешләрнең берсе дип әйтик. Зур миссия. Бу Мен хәзер аңлыйм. Әйе, менә ул аны кырыйдан карап торганда ул күренмисеме, ә төбенә төшеп карасаң, ул шундый биек җырчының хатыны булып яшәү һәм үзең дә җырчы булу, ул зур әйбер. Менә Зөһрә апа, сез хәзер 20 ел Хәйдәр Бигишев, Хәйдәрсез һәм Хәйдәр белән яшисез. Менә шушы 20 ел вакыт узганы сизелдеме? Менә быел 13 ноябрьдә Хәйдәрнең Аллаһ хузурына күчүенә 20 ел. 20 ел. Ул миңа менә 20 минут кебек тә тоелмады. Миңа бик авыр булса да, менә ул 20 ел эчендә миннән бер 20 миллиметрга да ярагаймады. Һаман минем белән ул, һаман минем калбымда, җанымда ул. Мин моны берничек тә аңлатып бирә алмыйм, сүз дә таба алмыйм. Зөһрә апа, менә без әйтәбез бит инде, күмеп кайтканнан соң җан кала, җан яши һәм җан безнең белән дибез, әйбит. Хәйдәр абый төшләргә ишкереме? Хәйдәр яшкерә. Беренче елларда гел менә мин йоклый алмасам да иң каты йокы дарулары бирәләр миңа. Йоклый алмыйдырым мин. Шунда шушы дарулардан соң әзрәк мингерәп алган вакытта да гел Хәйдәр минем төшемдә булды. Гел минем төшемдә булды. Ул гел мине юатырга теләде. Аннан соң ул конкрет җөмләләр әйтеп керә иде миңа. Конкрет җөмләләр белән. Ул җөмләләр минем исемдә сүзгә истә кала бардылар. Зөһрә апа, менә сез шушы 20 ел эчендә Хәйдәр Бигишевның иҗатын барлау, аны менә киләчәккә тапшыру өчен шактый зур эшләр эшләдегез. Сез китаплар да яздыгыз. Сез аны җырларын да туплап чыгардыгыз. Сез менә Хәйдәрдән аерылып тормаган бит инде. Юк. Мин менә шундый дөресен әйтәм, элек бәлким яшьрәк булганбыздыр, аңлап бетермәгәнбездер. Менә мин хәзер Хәйдәр Бигишевның язмаларын тыңлыйм. Ул җырларның менә тирәнлегенә мин шаккатам. Мин сокланам, менә ул иҗатка менә әле гашыйк була барам. Искиткеч җырлар. Рәхмәт. Андый биек шәхес белән яшәү җиңел булмагандыр, Зөһрә апа. Җиңел булмаган, әлбәттә, но мин ул вакытта уйламадым ул авыр эш дип. Шулай тиеш дип саналган, әйбит. Шулай тиеш дип саналган. Менә һәрбер җырчы, хәтта һәрбер җырчыга бигрәк тә сәнгатьне җилкәсендә күтәреп баручыга аның үзенә ярдәмче кирәк. Әлбәттә. Аның үзенә ярдәмче кирәк. Менә элеккерәк безнең гылыбыларыбыз дип әйтим инде, титаннарыбыз, аларның ярдәмчеләре булган, бала караучылары. Алар димәк бу эшне аңа түләү өчен мөмкинлекләре дә булган булып чыга. Мин үзем башкардым бөтен эшне, үзем башкардым. Әле Хәйдәр зур операциядә кичерде бит студент чагында. Аннан соң аны бик тәрбияләргә кирәк иде. Бернинди эмоциональ һәм нагрузка ярамый диделәр. Мин моны һәр вакыт тоеп, һәр вакыт аны сакларга тырышып яшәдем. Шул ук вакытта үземә дә эшләргә кирәк иде, иҗат итәргә. Мин ансыз яши алмый идем. Менә шуларның башкарырга мин Аллаһ Тәгалә миңа көч биргән. Шундый зур миссиялар биргән икән, Аллаһ Тәгалә бирде инде аның көчендә. Шулай да инде, алай булмаса, Мин үземнең ял иткән вакытымны, махсус ял иткән вакытымны хәтерләмим. сез икәү бергә ял итә алырсызмы? Аныга вакыт табадырсызмы? Икәү бергә ял итеп, безнең ял булмыйдыр ял. Анда да эш була иде. Сүздә дә, башта да, уйда да, иҗат турында уйлану, сөйләшүдә, киңәшү формасында була иде инде, шулай ничектер
дуслар белән бергә, туганнар белән бергә булганда. Әле ул бит көчле рухлы шәхес, әле ул бит мишәр. Ул бит әле алар бит шундый халык, алар гаиләдәге төп дилбеге алар кулында, шулай бит инде. Алар сүзе дөрес, алар сүзе генә әйбәт. Менә шуңа да теге җайлашырга кирәк, йомшартырга кирәк, елмаерга кирәк. Төрле вакыт булганда инде Зөһрә апай. Гаилә булгач. Хәйдәр шул хәтле сизгер. Әз генә тавышыңның тонында ниндидер бер аңа критик төсмер яңгырыймы, аңа үпкәләү төсмер яңгырыймы, менә шундый. Нибаса ул аны шул вакыт ук сизеп ала һәм кәефе кырыладыр. Аның битен кәефен сакларга кирәк. Мин инде миңа сабырлыкны Аллаһ Тәгалә үйеп биргән, Аллаһка шөкер. Миңа ул минем әлбәттә киңәшләремә кулак саладыр. Миннән киңәшләрдә сорыйдыр. Язмалар эшләгән вакытта радиога минем булуым аның өчен мәҗбүр иде. Ул язылганда тыңлап торырга Мин кирәк. тыңлап утырырга тиеш идем режиссер янында. Аңа күренмичә генә. Анда тәрәзә бар инде. Ул язылып беткәч кенә мин тәрәзәдән карап, я күрсәтәм шулай әйбәт дип, я булай. Ул минем төстән, минем реакциядан аңлап аладыр инде. Ничегрәк икәнен. Начар дип килеп керә. Начар булды. Начар. Юк, мин әйтәм, ул әйбәт булды үзе дип. Тынычландырып. Аннан соң аның үз фикере, миңа үз фикерем кадерле дигән сүзе дә бар аның. Ул үзе инанмаса үзенең эшенең яхшылыгына, ул үзенә инде тынычлык таба алмыйдыр. Аны берничек тә тынычланыр булмайды. Зөһрә апа, менә Хәйдәр абыйны югалтканнан соң шактый гына депрессиядә кичердегез бит. Депрессияны мин намазлар белән, дугалар белән тизрәк тә куып җибәрә алган булыр идем. Хәсрәт инде ул. Хәсрәт ул. Хәсрәт ала кешенең көчен. Хәсрәт ала. Хәсрәт китерә андый хәлгә. Әмма минем гастрольләр вакытында 2 тапкыр авария булганым бар иде бит. Баш мием каты гына селкенгән иде. Мин аны яшь чакта сизмәгәнмен, дәваланулар алмаганмын. Менә шулар килеп чыкты. Әгәр дә мин эшләү хәлендә булган булсам, менә студентларым бар иде, консерваториядә укыткан чагым иде, җырлап торган чагым. Әгәр дә мин халык арасында була алган булсам, эшемне дәвам итә алган булсам, миңа җиңелрәк булыр иде кичерү. Җиңел булмаса да мин кеше арасында булыр идем, эшләү хәлендә булыр идем. Минем баламны күтәрәсе бар, ул университетта укый гына башлаган. Муеннан эш, тормышны алып барга кирәк. Ә мин эшли алмас хәлгә калдым. Шул бик авыр булды миңа. Хәзер Аллаһка шөкер, менә хәзер гел сәяхәттә, гел гастрольләрдә Ходай исән-сау сәламәтлек кенә бирсен, сабырлык бирсен, тынычлык бирсен, хәвефсез юллар бирсен. Амин, амин. Иң мөһиме. Менә Зөһрә апа, Хәйдәр абыйның иҗатын әйтеп киттек инде, ул бик бай иҗат. Бик бай. Әйтеп тә бетереп булмый. Яшьләргә тапшыру, аның иҗатын яшьләргә бирү өчен нәрсәдер эшләнәме? Бик күп язмаларын, төрле җирләрдә таралган язмаларын, бүтән шәһәрләрдә калган, бөтен җирдә бит безне төшереп, яздырып калдыралар иде. Аларны табып бетерү мөмкин дә түгел. Таба алганнары да бик күп, Аллаһка шөкер. Мин аның инде төрле темаларга һәрберсе аерым эчтәлекле CD дискларын чыгардым һәм тараттым. Мин аларны таратам. Мин теге сату белән шөгыльләнә торган кеше түгел. Миңа ярдәм итте президентларыбыз аларны чыгарырга. Минтимер Шарипович, Рөстәм Нургалиевич. Менә производствосына. Калган эше үзем эшлим инде, минем бит. Аңа белем дә кирәк бит әле. Редакцияларга, кайсы анализ лажоратыннан кайсы анализны, башка анализны куярга, аңа бик күп уйланырга кирәк. Мин алар бетеп торалар, мин аларны һаман чыгарып торырга тиеш, чөнки безнең халкыбыз бик күп бит. Мин бөтен җиргә аларны төяп барып таратам. Безнең татар халкы Хәйдәргә аның мәхәббәте суымый артагына бара. Артагына бара, мин аны тоям, рәхмәт халкыбызга.
Әле менә башка милләтләр тыңлап карыйлар да Хайдарны менә арий романсы, песни, анда Отеллоның монологлары, Хозы, Жәлил арийсы, сакланып калган арийлар һәм романслар. Неужели у татар есть такой певец дип гаҗәпләнәләр, әйе. Шуңа күрә дә бигрәк тә мин бик нык аңлыйм Хайдарның иҗаты, аның саклау һәм тарату, бүтән милләтләргә җиткерү бик мөһим, чөнки ул халкыбызның дәрәҗәсен күрсәтә. Халкыбызның бөеклеген күрсәтә, аның башкару бөеклеге. Ул бит, ничек дип әйтим, аның башкару бөеклеге всемирного масштаба дип әйтим. Дөнья масштабындагы җырчы ул. Дөнья күләм масштабындагы җырчы ул. Зөһрә апа, менә ике шәп җырчыдан туган Айрат җырлыймы? Улыгыз. Хәзер җавап бирәмен. Менә Хайдарга минем күңелдә барбыр шундый Хайдарның иҗаты сагында тору, аның шәхесенең, аның рухының рәнҗетелмәве сагында тору күңелемдә бар. Минем күңелемдә һаман шул тора. СССР заманында эшләгән кешеләрбез, ул бөтенләй башка ил иде. Ул вакытта народный артист СССР дигән звание бар иде. Хайдарга инде Отеллоны башкаргач ук народный артист СССР дигән исем бирелергә тиеш иде, бер сүзсез. Менә кайбер даирәләр аркасында ул Хайдар бит үзе сорап йөри торган кеше түгел. Һич тә. Ул аңа бара торган кеше түгел. Шуны аны күрмәделәр, күрәлмәделәр, аңламадылар дип әйтим инде. Зур көнчелекләр дә булгандыр, ансыз гына булмый. Хайдарга хәтта народный артист СССР бирү түгел, Россиянең халык артисты исеме дә бирелмәде. Ул заслуженный артист России. Эш исемдә түгел, әлбәттә. Эш исемдә түгел. Исем әллә нинди аны төрле юллар белән алырга булуы мәгълүм хәзер. Минем күңелемдә бар шундый менә тырмап тора шул нәрсә. Бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хайдар абыны искә алуыбыз бүген аның рухына дуга булып барып бирсен. Амин, амин. Алла бирсә очрашуларыбыз дәвамлы булсын. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның халык артисты яраткан җырчыбыз Зөһрә Сәхәбиева булды. Мин Гөлнәр Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.